вакыт шундый халят билеп ала, табак төбедә кышыта сүз дә бар кебек, дәшеп кенә булмый. Гомрен бер мәгънәгә салып яшәгән халыкларның мәнфәгатьләрен яклар өчен, бу мәнфәгатьләрне яклардай дәлилләр кирәктер. Россия халыкларының милли мәгарифенә караган бердәм һәм системалы фикернең булмавы бу милли мәгарифне оештыру эшенә аяк чаладыр да инде. Хәзерге көнгә кадәр кануннарда гына түгел, теориядә дә, гамәлдә дә Россиядә яшәгән халыкларның туган телләренә аерым бер мөнәсәбәттә булган уку йортларын билгеләүче, берләштергән бердәм критерияләр бармы? Бармы соң ул безнең милли мәктәпләребез? Бүгенге заман каланчасыннан караганда нинди булырга тиеш ала? Будай арасында солыда яшеренеп посып үсеп калганнарын ничек саклап калырга? Өстән аска таба башны бераз гына булса да имичә дә, кирфекләрне сирпеп кенә, күзләрне бераз гына булса да ачып төбәп карамыйча, бу мәсьәлә ни аяныч, артык зур да, артык мөһим дә булып күренми торгандыр. Һәр китапның да үз тормыш юлы. Адәм баласы кебек үк ул ярала, туа, үсә, җитлегә, үрләр яулый, тәҗрибә туплый, ул көч ярага да, дан казанырга да, тәүге тапкыр һәм мәңгегә яратылырга да, онытуга дучар булып, тузанлы киштәләрдә үкенечкә калган зур тормышын төкәнләргә дә мөмкин. Әмма үз баласына иң яхшы язмыш теләгәндәй, һәр язучы үз китабына онытылмаслык озын һәм якты тормыш юлын телидер. 90-нчы елларда безгә дәреслек җитмәде. 7 сәгать дәресне бирәләр безгә. Рәхәтләнеп уку планы буенча 7 сәгать дәрес. Балалар киреп утыра. Теләп укыйлар. Урыс балалары да укый. Һәр бер сыйныфта 40 бала. Аларның бер 10-сы татар группасына керә, 30-ы рус группасына керә. Укый рус балалары. Бер ата-ана каршы килми. Рус балалары дәрестә дәреслек юк. Мин ул вакытта безнең компьютерлар юк та иде. Ул вакытта печатающий машинкам бар, ромашка. Өйдә һәр берсенә карточканы ясап килә идем. Зур мөмкинлекләр ачылган, мөстәкыйльккә, иреккә юл салынган, зур өметләр багланган заманнарга, аның ышанычын аклардай, аннан бер дә калышмаган, бер сулышта, бер омтылышта язылган дәреслек кирәк була. Киң карашлы, халыкның телгә булган сусавын басарлык, аның рухын күтәргән, ана телебезнең иң нечкә кылларын тибрәткән бу китап галимнәрнең каләмен хәрәкәткә китерә. Йөрәктән чыккан сүз йөрәккә бәреп керә диләр шул. Ничә дистә еллар татар мәктәбендә укучы татар баласын ана теленә өйрәтүдә бу дәреслекнең мөһимлеге һәм дә кыйммәте бәясез. Укытучы конспект я булмаса план язып җафаланмый. Һәр бер дәреснең менә монда планы бар. Бу укытучыга бик зур ярдәм булды. Шуның өстенә монда әле булса эш дәфтәре, рабочая тетрадь дигән нәрсә русларда бар иде. Бездә юк иде андый нәрсәләр. Менә кертеп җибәрдек без аны. Монда бала үзе яза да ала, сыза да ала. Шуннан соң электрон варианты. Менә карасагыз 11 класс. 11 классның 11-ндә электрон варианты. Татар баласын тәрбияләү өчен бу дәреслекләр без әйбәт дип саныйбыз. Чөнки монда татарның бөтен милли сыйфатлары. Татарның язу тарихының гаять данлы, дәвамлы үткән озын юлы бар. Рун язуы, гарәп язуы, латин язуы, кириллица, язмыш китабына язылган тәкъдиреңнән кача алмассың шул. Кыска гына вакыт аралыгында 3 алфавит алыштырып та үз мирасын саклап кала алган, буыннар бәйләнешен үзмәгән, дәвамчылыкны булдырган икенче шундый ук халык тагын бар микән? Бу аянычлы тарихыбыз безне сөйрәлеп түгел, киерелеп барырга, һәр вакыт уяу булырга, сыныбызны төз тотарга, сикәлтәле юлларда сөртенеп егылмас өчен вакытында аяк астына салам җәеп куярга өйрәтте. Әмма суга таянып булмый шул. Ияре дә, йөгәне дә булмаган әсәрләнгән аттай, тузан өерен күтәреп чапкан бу заманның күзе һәр вакыт аякта. Хәзерге вакытта, соңгы елларда бигрәк тә укытучыларга бер туктаусыз нәрсә дә булса төшереп торалар. Быел бер төрле эш планы, икенче елга аның бер-ике графасы үзгәреп куя, я булмаса сүзләре ир яңадан тотына. Быел
миңа шундый, минем командаға дип әйтергә кирәк, минем үземә генә түгел, тәкъдим кергән иде. Яңа дәреслекләр языгыз. Мин әйтәм, безнең дәреслек искермәгән. Кайчан безнең дәреслек искергән дип табабыз, шул вакытта яңа дәреслек язарбыз. Билгеле инде сәламәтлек булса. Ул дәреслекләр менә вулкан кебек. Без тере вулкан безнең аяк астында. Без белмибез аны кайчан атасын. Менә бүген шулай без яшибез, әле үзебезчә инде планнар корабыз киләчәккә. Килә дә төшә берәр фарман. Я яңа ФГОС, я яңа формирование. Башка телләрдә дә кебек үк татар теленә дә өйрәтү дистәләгән еллар Татарстанда берничә юнәлештә бара иде. Телне белү белмәү дәрәҗәсенә карап, элек-электән балаларны төркемнәргә бүлеп укыту гадәте мәктәпләргә кергән була. Дәүләт теле буларак татар теленә бу телдә беренче адымнарын ясаган балаларны өйрәтә килдек. Рус мәктәпләрендә укучы татар төркемнәренә телнең нечкәлекләрен бик үк белеп бетермәгән татар баласы керде. Һәм татар мәктәпләрендә укыган, туган тел мөхитендә үскән, гасырлар дәвамында тупланган мәдәни һәм тарихи кыйммәтләрне сеңдерергә әзер булган, ана телен камил белгән татар балалары халкыбызның аерым горурлыгы, өмет ышанычы иде. Халыкның каймагы, булачак язучылар, шагыйрьләр, журналистлар, тел белеме белгечләре. Аларны нәкъ шундый уңдырышлы җирлектә генә үстереп була иде бит. Кысан, шикләнгән дөньяда да яңа дөнья тудырып була иде. Чөнки бу шартлы рәвештә бүленгән 3 төркем өчен төрледән-төрле дәреслекләр языла килде. Бүгенге көндә Татарстанда татар теленә, татар язуына, татар фикеренә өйрәтүче 100дән артык дәреслек гамәлдә. Биредә төрле катлаулыктагы дәреслекләр дә әле бар. Белем гранитын, дәреслек почмакларын кимерә-кимерә кулыбыз белән язылганны яңа заман теш белән кырып бетерергә азаплана. Хәзер инде заман үзгәрә, программа үзгәрә һәм менә шу укытуга таләпләр үзгәрә. Элек, мәсәлән, без укыган шырны алып карасак, иң беренче безнең шырда тип басым грамматикага ясала иде. Ягъни, хәтерләсәгез, анда дәреслектә инде күнегүләр, һәр күнегүдә мәсәлән 10 җөмлә, 10 җөмләгә морфологик анализ ясагыз, синтаксик анализ, фонетик анализ ясагыз дип. Инде хәзер менә шу 21 гасырның башында хәзер тип проблема килеп чыкты. Безнең татарлар арасында татарча сөйләшә белми торган балалар күбәйде. Безнең тәрбия мәсьәләсе югала башлады. Безнең заманда безне комсомол тәрбияләгән, октябрят тәрбияләгән, пионер тәрбияләгән. Шуңа күрә тәрбия дигән әйбер татар баласы кайда гына яшәсә, ул татарча аралашкан. Андый мәсьәләләр элек булмаган, әйе. Хәзер бөтенләй башка мәсьәлә, димәк, татарча белмәгән татар баласына да татарча өйрәтергә кирәк дигән фикер әйтелә башлады, һәм шул вакытта аны әлбәттә филологлар тәрбияләргә тиеш. Мәгариф өлкәсенә һәр яңа уку елы ниндидер бер яңалык өстәп бара. Рәсәйнең бар мәктәпләре быелгыдан һәм кайбер түрәләр исәпләүенчә хәзер инде бөтенләйгә бердәм яссылыкта эшләүгә күчәргә мәҗбүр булачаклар. Мәктәп тормышына озакламый бар фәннәрдән дә диярлек дәүләт тарафыннан төзеп бирелгән программалар, дәүләт рөхсәт иткән бердәм дәреслекләр кертеләчәк. От башы зурлыктагы мондый үзгәрешләрнең моңарча булганы юк иде әле. Һәм бу дәреслекләр алар берничә юнәлешне үзләренә иткән, туплаган бит инде. Әйе. Димәк, ул безнең татар мәктәпләрендә укучы татар баласы өчендә һәм рус мәктәбендә укучы татар төркемнәре дә. Чөнки 1-2-3 ел дәвамында безнең Татарстанда шундый сәясәт бара, 2 линия эчендә бер уртак дәреслек булсын өчен дип. Һәм менә тышлыктан күргәнегезчә, бу безнең инде туган тел татар теле дип бара, ягъни татар телен туган тел буларак укучылар өчен. Аны инде 2 төркемдә шулай итеп сайлыйлар. Менә бу берләштерүнең уңай яклары һәм тискәре яклары нәрсәдән? Уңай як дигәндә, монда дәреслеккә карата, димме? Дәреслеккә карата булганда монда материал бик күп. Безнең миндә элек 13 елдан бирле шундый минем максатым укытучыга минимум эш калдырга. Инде кимчелек дигәндә, менә ул күп материал эзләргә туры килде. Әгәр дә без бер линияны алып барсак, ул безнең бер генә кисәктән торган булыр иде.
Тәҗрибә арткан сайын күз дә җитерәк күрә башлый шул. Бер программага нигезләнгән, берничә төркемне берләштергән, татар баласы өчен ниндидер бер универсаль дәреслек төзү, ни дисәң дә, әмма бу бүгенге заман таләбе. Татарстанда да төрле авторлар бу эшкә җиң сызганып кереште. Көчсез калып изелгәнче, батып калганчы, калкып калу дөресрәк булгандыр. Күпме генә чапалансак та яман чирне тешләп кенә өзеп булмый бит. Галимнәр тел теш кысып, алтын уртаклыкны табарга тырыштылар. Заманына ярый торыр дип язарга күнекмәгәннәр, хәтта бу мәҗбүрилек кысаларында да яңа туган китапларын гаҗиз баладай сие торалар. Бармак бишәү булса да, кайсысын гына тешләмә, авырта бит. Бүгенге заман укучысына аның таләп ихтыяҗларына туры килгән дәресләр эшләргә, әлбәттә менә шушы әдәби уку дәреслеген эшләгәндә без бу проблема белән очраштык. Әйтик, текстлар бит инде безнең балалар өчен язылган, бигрәк тә проза әсәрләре, алар 70-80 елларда язылган әсәрләр һәм күбесенчә авыл тематикасына, авыл тормышын чагылдырган әсәрләр. Шуңа күрә әсәрләр бик сайланып алынды. Кайбер моментларда үзебезгә дә туры килде. Өстәп шундый кыска гына текстлар уйлап табып, шушы дәреслеккә кертергә. Бу дәреслектәрдән укып аларның белемнәре сайрак булмасмы соң? Без алай дип уйламыйбыз. Әле безгә кайбер мәктәпләр авыррак булган дип әйтүчеләр бар. Бу дәреслеккә ике юнәлеш бергә керттек. Беренчесе рус мәктәпләренең татар төркемнәре. Татар төркемнәре дигәндә алар арасында да сәләтле балалар бар. Шуңа күрә алар тирәнтен өйрәнүчеләр өчен тәкъдим ителгән материалдан да файдалана алалар. Безгә нәрсә диләр рус мәктәпләре, мәсәлән, шәмәрдәннәр, балык бистәләре. Анда рус телле балалар татар телен яхшы беләләр. Һәм укытучылар әйтәләр, Үсия Максуловна, без менә бу дәреслекләрнең башлангычны бик яраттык, һәм без шулар белән эшлибез. Өстәмә бик күп мәгълүмат менә бу дәреслекләрдән алабыз дип. Шулай булгач, дәреслектәр димәк җиңел эшләнгән булып чыга бит инде, бигрәк тә башлангычлар. Ә менә 5нче сыйныфтан алып, инде үскә таба, монда кагыйдәләр бар. Ягъни тел гыйлеме бүлекләре, ул фонетика булсын, лексикология булсын, сүз төзелеше ясалышымы, морфологиямы, без аларны инде излекле җиңелләштереп булса да бирергә тырыштык, материалны без калдыра алмыйбыз. Мәсәлән, фигыль юнәлешләрен төшереп калдырдык, ләкин ишебез поша. Алга таба инде уланы өйрәнер студент булып, теге филология шушы юнәлештә китсә бәлки дибез. Ләкин өстәмә мәгълүмат буларак, менә укытучылар өчен бит эшләдек китаплар, анда бар, борчылмагыз. Без материалны артык кыскарттык, ярлыландырдык дип әйтә алмыйм. Чөнки мәктәпләрдә төрле, укучылар да төрле. Безнең татар мәктәпләре бар. Рус мәктәбендә укучы татар балаларыбызның да бик әйбәт телне белгән, материалны кабул итү мөмкинлеге булган балаларыбыз бар. Чөнки әйтик, Актаныш районында рус мәктәбе булып саналган мәктәп бар икән. Анда телне камил белә торган укучылар утыра, алар безнең менә шушы дәреслектә бирелгән бөтен материалны үзләре аша үткәрә, кабул итә ала. Билгеле әсәрләрне мөмкин кадәр зур күләмдә түгел, кыскарак итеп бирергә тырыштык. Шушы урында минем әйтеп китәсем килә. Безнең хәзер өйрәнә торган әдәбият фәне, әдәбият ул туган телдәге әдәбият исеме белән йөри. Һәм менә шушы исем аңа гомумән безнең татар халкының бөтен эчке дөньясын сыйдырып бетерү мөмкинлеге бирә. Без элек әдәбиятны фән буларак беренче урынга куеп өйрәнә идек, ә хәзерге әдәбият дәреслекләрендә безнең халкыбызның тарихы да бар. Укучыга бирергә мөмкин булган гореф-гадәтләребез дә, тарихи әдәби мирасны да без шушында кертәбез. Гомумән татар баласы үзенең халкы турында, әдәбияты турында, мирасы турында һәм гореф-гадәтләребез турында нәрсә белергә тиеш, без әдәбият дәреслегенә буларның бөтенесен дә салдык. Ачы җилләр мәктәп тәрәзәләрен бәреп киткәндә, узгандагы хәл-әхвәлләрне баштан кичкәннәр, ничек тә әле җир өстендә кала алдык дип шөкер кылалар. Бик тырышсаң, кысыр җирдән дә азык табыла бит ул. Сукыр күздән дә яшь чыга. Әмма яраклашкан саен никтер ярагына ябылмый.
күңел сүнә, ярлылана бара. Шиткә тибәрелгәнлек, кимсетелгәнлек, ниндидер канәгатьсезлек җанны кырып тора. Әмма күпме генә каурыйларыбызны җилләр каермасын, моңнарыбыз еракларга, бәхет киңлегенә төбәлгән. Ике линиямы, бер линиямы? Менә кайсы юнәлеш ул алга таба китер? Ул инде элек-электән ике линия. Без бит инде бер яңалыкка тартылабыз да кире элекке заманга кайтасыбыз. Ул безнең тарихыбыз, шигенәбез. Шуңа күрә инде бу бер сәясәт булып алды һәм бер талпыныш, бәлки бу инде эксперимент буларак кирәк тә булгандыр. Шулай кушу дигән әйбер, ләкин минемчә ул инде элек-электән чөнки рус теле дә шулай аерыла бит. Рус мәктәпләре өчен һәм милли телләр, милли мәктәпләр өчен рус теле ул аерым бара. Ул бит гомер буе аерылган, чөнки аны кушып булмый. Аның менталитеты башка, аның максаты башка. Шуңа күрә, әлбәттә, мин уйлыйм, инде ул әлбәттә безнең тора-бара аерылыр дип. Киресенчә үз хәлетенә кайтыр дип уйлыйм. Кемдер телне аудиаль контент аркылы өйрәнә ала, кемдер визуаль контенттан, кемдер тәрҗемә сүзлекләр белән эшләргә мөмкин. Һәм инде аның менә шул юнәлешләр шәклендә подходлары да төрле булырга мөмкин. Шуңа күрә бер линейкага калу, бәлки ул ашыгыч фикердә туган телләргә караганда. Чөнки һәрбер мәктәпнең, мин аны әйткәнем дә бар, үз традициялары бар. Элек-электән килгән шушы дәреслек, шушы методика, шушы технологиялар белән эшләү, яки бу мәктәптә ул аерылырга мөмкин. Шул ук инглиз телен өйрәнәсеңме, кытай телен өйрәнәсеңме, бердәм теге уникаль, кабатланмас методика гына бар һәм бер генә дәреслек дип әйтеп булмый. Һәм монда мин шулай дип уйлыйм, бер линейка ул әлегә бу турыда фикерләшергә кирәк әле. Үзең генә бер Казанда гына кайнап алай кызык түгел. Кемнәрнең дә тагын булуы, тагын кемнәр, ул бит күңелле. Менә хәтта даже яшисең, менә бакча йортында яшисең, күршедә ут янмаса кызык түгел. Син үзең генә булсаң, ә монда менә күршеләрендә утлар янып торсын, алар да эшләсеннәр. Табигать кануннары төрлелеккә нигезләнгән. Аның иң зур бүләге кешене дә җәмгыять үсешендәге тәрәккыяткә нәкъ менә төрлелек алып бара бит. Әмма урта мәктәпнең бу дәресен кемдер әллә ятлап килмәгән, әллә инде ятлап оныткан. Киләчәктә бердәм дәреслекләрнең аерым бер исемлеге төзелеп, төбәкләрнең дәреслекләрне нәшер итү хокуклары сатып алыначак, һәм дәреслекләрне чыгару, бастыру, тарату эше дә федераль үзәккә йөкләнәчәк дигән имеш-мимешләр белән дөнья инде тулды. Табылмаган мал кемгәдер тау чаклы күренә ахры. Хукукларны алу дигәндә, әйтер идем, монда юридик яктан бик нык карарга кирәк. Чөнки хукукны алу ул бик четерекле мәсьәлә. Хукукны бит башта кемдер бирә, кемдер рөхсәт ала. Шул автор коллективлары белән эшләгән теге яки бу нәшрият ул хукукларны ала икән, ул хукукларны анардан кем ала алсын? Ниндидер карар нигезендә аны хәл итеп булмый. Монда бары тик авторлык коллектив белән хәл итәргә кирәк. Ниндидер махсус бер оешма буламы ул, мин аны әйтә алмыйм. Әмма бүгенге көндә безнең менә үзебезнең нәшриятләр, Татарстандагы нәшриятләр, аларның хокуклары бар бастырырга менә бу дәреслекләрне. Һәм аны ул хокукны тартып алу, ул бит юридик яктан дөрес яңгырамый. Шуңа күрә монда мин моннан ниндидер бер теге аңлашылмаучанлык барак кабул итәм. Чөнки андый фикер йөрсә дә, аның рәсми рәвештә мин ишетмәдем ниндидер мәгълүмат ул турыда. Менә бу сез бит әйттегез, менә монда сез җаныгызны биреп эшлисез. Әмма монда татар җаны бар. Менә шундый ук татар җанлы дәреслекләрне мәсәлән Мәскәү эшли алыр иде микән? Менә хукукларны сатып алып, үзе генә бастырып, үзе генә чыгарып, ул алыр андай татар җаны булыр иде микән аны дәреслекләрдә? Менә 15-нче елда мин шул экспертиза үтеп биргән вакытта Российская академия образования татарча даже әйтә дә белмим инде мин аны. Шунда миңа сорау бирделәр. Без просвещение белән бергә эшләдек, электрон формасын. Әйттем дә инде электрон формасын просвещение хәзер алып килә дип миңа әйтәләр. Все просвещение сезне алдым инде диләр. Юк, мәйтәм безне алмады просвещение. Ну бу вопрос времени диделәр безгә инде. Ну күңелгә шундый шум салып куйдылар инде. Аннары соң белгәннән соң безнең тиражларны, белгәннән соң безнең мондагы акча күп төшмәй, акча юклыгын Мәскәү үзе отказаться итте. Беркем әйтеп кирәкмәдек уже. Әгәр дә ул сыйфат ягыннан яхшырак була икән, без 5 куллап ризах. Без теге автор хукукларын монда алдык та, беркемгә бермичә теге собака на сене шикелле утырмыйбыз. Без аны бирергә дә риза, һәм
бергәләшеп эшләргә дә риза. Бүген яшерен батырын түгел, менә федераль нәшриятләргә бирү турында сүз бара. Әмма ләкин бит шул ук федераль нәшриятләр дә, менә шул ук просвещение нәшрияты да, хәтта Кырым татарлары өчен дәреслекләр эшләгән вакытта безгә мөрәҗәгать итә. Чөнки верстканың үзенең аның техник яклары да бар. Тел белүче версткалаучы булырга тиеш. Аның бит сүзне икенче нигә күчергәндә дә ничек күчә ул, нинди таләпләр, нинди кагыйдәләр бар татар телендә. Аны просвещение нәшрияты белгече белмәячәк. Шуңа күрә алар барыбер безнең белән эшләргә мәҗбүр булачак. Татарсыз татарлар өчен дәреслек чыга алмый. Кемнең генә акыл төпкәсеннән чыккан диген, кинәт кенә ташкын булып угырылып ярларны ташыткан бу үзгәрешләрне инде киридән чигенергә мәҗбүр итүчеләр күзгә чалына башлады. Ил буенча күпме мәктәпнең еллар буе ремонт-мазар күрмичә, такы-тукы яшәп, изаланып ябылуы, күпме баланың бу нисбәттән күрше авылларга дыңгыр-дыңгыр йөреп салкында, буранда җафа чигү турында күпме хак сүзләр атылды. Зыны да мәрәгә җитмәде. Балаларның һәр төбәктә уку шартлары да бердәм алтын стандартларга туры килә микән? Бу сорау түгел, бу ачы хакыйкать. Бәлки шуннан башларга иде. Юк шул. Борын төбендәге ширкине 6 ай эзләп тапмаганнар диләр. Мәскәүнең данлыклы гимназияләре, дәрәҗәле кешеләре дә бер генә программага гына нигезләнеп, бер дәреслектән генә укытуга инде үз канәгатьсезлекләрен белдерә башлады. Бу үзгәрешләрнең яраксыз зарарлыгын аңлап, үзләренә аерым статуска, аерым мөнәсәбәткә дә дәгъва белдерәләр. Имештер, берсәкедә кырын-кырын ятып булмас, берсенең аягы озын, берсенә юрган кыска. Алар бит булачак галимнәрне, математикларны, физикларны, программистларны үстерәләр. Мәскәүнең югары икътисад мәктәбенә укырга керүчеләргә, я булмаса Сколково үзәгендә эшләргә исәпләгәннәргә белемнәрне бер табактан гына сусып булмас. Аларның башлары зур, тавышлары көр, ишетелер. Тигезләр арасында башкалардан тигезрәкләрнең булуы билгеле. Дәшәрлек кенә түгел, күкрәк кагып, чаң сугып, хәтта лаф ырып та сөйләшергә сәбәпләр булганда, тарихи гырыфләре, милли мәдәни үзенчәлекләре булган милли мәктәпләребезне шулай күтәреп кем яклар? Мондый кыюларның өстә, ай-хай, әллә ни күренгәннәре әлегә юк. Бу закон бик тә ашыгыч рәвештә кабул ителгән, ахры, чөнки бүген инде кайбер депутатлар инде чигенергә мәҗбүрләр. Мәсәлән, Мәскәүдәге күп кенә гимназияләр турында хәзер сүз чыкты бит. О гимназияләр, математик гимназияләр бердәм ясылыкта укыта алмый, аларга махсус аерым программалар төзү турында да сүз бара. Бәлки без дә милли мәктәпләребезне киләчәктә ниндидер махсус аерым статуска ия булырлыгы итеп эшләргә тиешбез һәм махсус программалар белән укытырга тиешбездер. Бу яхшы хыял буларак әлегә күренә, әмма аны гамәли ясылыкта тормышка ашырыр өчен, менә сез дөрес әйттегез, аерым депутатлар белән сөйләшергә кирәк. Бигрәк тә милли төбәкләр, милли республика һәм өлкәләрне күрсәткән, тәкъдим иткән шушы депутатлар белән аралашырга кирәк. Кырт кына кистереп әйтеп булмый. Менә сезгә бер ясылык, шушы ясылыкта бер нәтиҗәгә генә ирешегез дип. Һәрбер мәктәпнең, һәрбер төбәкнең үзенчәлеге бар, спецификасы бар. Аны инкар итеп булмый. Тимер бер сынса, эретеп куярсың да, үз халкың белән бәйләп тоткан бәйләгечләрең üzülсә, аларны тиз генә ялгап булмас шул. Әле учакта утыбыз янганда, әле салынган юлларыбызда эзләребез суынмаганда, әле башыбыз исән булганда, өметне яшәтеп булыр. Галимнәребезнең милли мәгариф өлкәсендәге эзләнүләре юк түгел. Татар педагогикасы фәненә үз өлешен керткәннәр. Укыту һәм тәрбия бирү проблемаларын милли күзлектән чыгып өйрәнгән галимнәребезнең эзләре бик тә тирән бит. Чөнки татар мәгарифе 1000 еллык тарихы булган, борынгы төрки, болгар чоры, алтын урда чорларыннан ук үз башлангычын ала килде. Һәм бу узын һәм узак юлда без шактый олы тәҗрибә тупладык бит. Сынатмадык, югалмадык, үз юлыбызны сала килдек. Бөйребезгә күпме генә төртмәсеннәр. Үзебез йөри-йөри шиләнеп, үзебез салган бу буразнадан аякларыбызны һич тә аласы килми бит. Чөнки эшләребез күркәм, ниятләребез туры иде. Бүген дә әле сакланып калып исән имин яшәгән милли мәктәпләребезнең асылы 3 китка корылган. Халык, аның теле, мәдәнияте аңы,
Гаилә, аның ғөреф-гадәтләре, тәрбиясе һәм дә дәүләт, аның бердәмлеге һәм ныклыгы. Бүгенге заман тәрбия бирү һәм укыту системасы өчен моннан да әһәмиятлерәк нәрсәләр бар микән?